Кукмара районы терлекшілері бірдәм эксперимент үткәрді. Кіші фермер хожалықлары кооперативқа бірләшіп, бір комплекста өзлерінің мини-сөт комплексін бұлдырды. Бұл шығымларны сизілерлік киметерге мүмкінлік берді. Әлігі яңалықның бірінші нәтижелері турында келесі сюжетта. Поэтому, соответственно, очень интересный проект. Шура ауылынан ерак түгел, сыйырлар фирмасының бірінші конструкцияларын түзей башлагач та, фермерларда кызыксыну арта. Проект инициаторы Алексей Леонтьев шәхси хуҗалыкта сыйыр асрауның ни өчен җиңел булмавын дәлилләй. Мини-молочный парк деген проектны без инде тормышка ашырга уйладык инде 21 елда. Без инде бу проектны президентка август айында тәкъдим иттек. Төп моның мәгънәсе авылдан читтә булган площадкада бу инде берничә 4тән дә ким булмаган ферма куеп, шунда кооператив составында бергә сүз җитештерү. Моның инде беренчедән инде бәйләүсез булгач сыерлар, монда инде эш оештыру җиңелрәк, кооператив инде терлекләрне көндәлек монокорм белән тәэмин итүне үз өстенә ала, һәм инде көндәлек сөт урнаштыруны тоже үз өстенә ала. Яңа схеманың асылы гади. 6 байшы бір территорияда 25 башка исәпләнгән ферма төзи. Аларның бурычы сыерларны тиешенчә тукландыру, барлык җитештерү чыгымнары һәм баланслы азык китерү кооператив җитәкчелеге бурычы. Фермерлар бір трактордан, бір ветеринария табибы, ясалма ырыкландыручы хезмәтеннән чиратлы файдалана. Бу сөтнең үз кыйммәтен сизелерлек киметә. Тагын бер өстенлек малларны бәйләмичә асрау. Хәзерге вакытта бүтән республика авылларында сыерларны киметүне исәпкә алсак, без инде менә шушындый проектларның булуларын бик актуаль һәм инде җирлек өчен бик оптималь шундый площадка дип күз алдына китерәбез. Әлегә 2 ферма гамәлдә, тагын 4-се быелгы җәйдән эшли башлый. Кооперативта мондый схема буенча сөт җитештерүнең отышлы булуына инанганнар инде. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ринат Сакиб Гәрәев, Филдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы.